Ромай, әнә нинди матур паровоз килә. Сәлам, паровоз. Безнең белән уен уйныйсыңмы? Сәлам, дуслар. Мин бит уен уйный белмим. Алайса хәзер өйрәтәбез. Татар халкының селкенмә дигән уенын уйныйбыз. Көй башлануга сез биеп йөрисез, ә көй туктауга нинди торышта калган булсагыз, шулай катып калырга тиешсез. Кем селкенә, шул җиңелә. Көй туктады. Булдырдыгыз, җиңелмәдегез. Дуслар, миңа шундый күңелле уен өйрәткәнегез өчен мин сезне хәзер утыртып йөртәм. Ура! Паровоз киткәч, пух-пух, бар бала да шатлана. Күңелле уен уйнагач, паровоз да куана.